Иң яхшы муниципаль хезмәткәрләр, шулай ук иң яхшы журналистлар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары Татарстан муниципаль берәмлекләре советының традицион конкурсы дипломнарына лаек булды. Җиңүчеләрне бүләкләү Татарстан парламентында узды. Быел конкурс комиссиясе 13 номинациясе буенча 149 заявка карады. Алар башкарма комитет һәм совет җитәкчеләре, хезмәткәрләре, районнар һәм җирлек башлыклары, муниципаль хакимият системасында эшләүчеләр, республика һәм район масса күләм мәгълүмат чараларының иң уңышлы проектларын аерым билгеләп үттеләр. Дипломга «Время местных советов» тапшырулар циклы өчен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе лаек булды. Ул ай сайын Россия 24 телеканалында эфирга чыга. Муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзам Гобайдуллин республиканың уңышлы үсешенә муниципалистлар зур өлеш кертә дип ышана. Мондый конкурслар муниципаль хезмәтнең абруен күтәрергә тиеш. Елларда республикада кадрларды сайлап алуга зур әһәмият бирелә бит инде. Муниципаль берәмлекләрдә әйтергә кирәк, эшләүчеләрнең, аларның менә профессионал нигезе нык булырга тиеш. Чөнки ул кешеләр экономикада белергә тиеш, ул кешеләр промышленностьтагы бөтен менә бу нечкәлекләрне белергә тиеш, ул кешеләр кешенең психологиясын белергә тиешләр. Һәм бер сүзсез бу өлкәдә профессионаллар эшләргә тиеш дип әйтәсе килә бит инде. Республикабызда бик күп безнең менә аларны әзерләү буенча эш башкарыла. Бер сүзсез менә бүген җирлек үзидарәдә эшләүче кешеләр, алар безнең нык профессионаллар. Алар безләргә биргән вазифаны үз вакытында яхшы сыйфат белән, намус белән башкаралар һәм безнең халкыбызга хезмәт итәләр.